Хайырлы көн, эфирда Татарстан хәбәрләренең чираттагы чыгарылышы. Без сезне республикада сайлау барышы белән таныштырубызны дәвам итәбез. Бу минутка билгеле булган хәбәрләрдән башлыйк. Бүген илдә бердәм тавыш бирү көне сайлаучылар зур активлык күрсәтә. Авыл җиреме, шәһәрме участоклардан кеше өзелмәй. Татарстанлылар кебек көннең беренче яртысында ук республика җитәкчеләре дә сайлады. Аларның кайда ничек тавыш бирүләре Фәйрүзә Мәҗитова күзәтүендә. Рөстәм Миңнеханов Казан үзәгендәге 42-нче сайлау участогына тормыш иптәше Гөлсинә ханым белән килде. КАИ бинасындагы участокта 1600 сайлаучы теркәлгән. Көндезге 10-га аларның 600 тавыш биргән иде инде. Миңнехановлар гаиләсе бюллетеннәр алып кабиналарга үтә. Үз тавышын инде иртәдән үк Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев та бирде. Ул Лаиш районының Боровое Матюшино авылындагы 1749-нчы сайлау участогына килә. Башта Минтимер Шәймиевның тән температурасын үлчиләр. Барысы да тәртиптә. Документ тутырганда ул сайлау участогы әгъзалары белән аралашып алырга да өлгерә. Здесь? Вот первый. Вы у нас первый всегда. Вот первый. Президент кызлар белән бергә сайлый безне монда. Айры беләбез. Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин теркәлү адресы буенча башкаладагы 116-нчы лицейда урнашкан 43-нче сайлау участогына хатыны Луиза ханым белән килде. Монда 2300 кеше тавыш бирергә тиеш. Бюллетень алганчы ул сайлаучылар белән фотога төшә. Аннары участокта эш барышы белән кызыксынды. Күзәтүчеләр белән сөйләште. Үз тавышын биргәч журналистларга интервьюсында республика халкының яртысыннан артыгы сайлавын әйтте. Һәм соңгы арада авыл районнарда булып халык белән аралашкач Татарстанлыларның республика үсешенә битараф түгеллеген ассызыклады. Күп кенә сораулар, күп кенә мөрәҗәгатьләр булды. Халык битараф түгел. Көне дә матур, кояшлы, җылы һәм шундый яхшы кайфлар белән җәмәгатем белән килдек. Нигә дигәндә, безнең конституция нигезендәге бурычыбыз гына түгел, безнең чыннан теләгебез дә күп кенә халык катнашсын иде, үзенең фикерен, сүзен әйтсен иде. Татарстан премьер-министры Алексей Песошин Читай урамындагы 241-нче сайлау участогына килде. Биредә концерт та оештырганнар. Алексей Песошинның шулай ук тән температурасын үлчиләр. Шуннан соң ул сайлау кабинасына үтә һәм үз тавышын бирә. Фәйрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Тавыш бирү участокларында республика президенты вазифасына кандидатларны да очратырга була иде. Иртәнге сәгать 9-да Казанның Җиңү проспектында урнашкан 411-нче сайлау участогына Татарстан президенты вазифасына кандидат Альфред Вәлиев килә. Тавыш бирү комиссиясендә ул озак тоткарламый, үз тавышын бирер өчен берничә минут җитә. Тагын бер кандидат Олег Коробченко Яршалыдагы күчмә сайлау участокларының берсендә тавыш бирде. Бюллетеньга томгасын сала. Он должен быть. Президент үз илен яратырга тиеш, хәтта аның өчен гомерен бирер дәрәҗәдә. За кого бы не проголосовали, ну что? Кем өчен генә тавыш бирелсә дә, Татарстанда хәзерге кебек тотрыклылык кешеләргә эш булсын. Республика Россиядә алдынгы төбәк булып калсын. Хәзер тикшерү изоляторларында булган кешеләрнең 100% да сайлау хокукыннан файдалана алган, хастаханәләрдә дәваланучыларның 81% тавыш бирә. Бу Татарстанда кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская җиткергән соңгы мәгълүмат. Ябык сайлау участоклары психиатрия, медицина учреждениеләрендә дә бар. Аларда дәваланучы 1000-нән артык авыру шулай ук сайлау хокукына ия. Ишетмәүче, начар күрүче һәм күрмәүчеләр өчен дә мөмкинлекләр каралган. Сайлауның 3 көнгә сузылуы кеше хокукларын бузмаска ярдәм итә. Эти дни, которые дают возможность голосовать. Сайлауның 3 көнгә сузылуы махсуслашкан учреждение һәм оешмаларда тәүлек буе эшләүчеләргә кулай булды. Чөнки алар да тавыш бирү хокукыннан файдалана алды. Элек сайлау бер көн барганда мондый мөмкинлекләре булмаган. Чаллы халкы бүген Татарстан президентын һәм шәһәр советының 4-нче чакырылыш депутатларын сайлый. Бу хакта Татарстан үзәк сайлау комиссиясенең бердәм мәгълүмат үзәгенә автокаламыры Наил Мәгдиев хәбәр итте. Соңгы мәгълүмат буенча көндезге 11-гә анда 258 мең кеше тавыш биргән. Бу шәһәр халкының 65% гомумән мондый зур күрсәткеч Чаллы өчен гадәти хәл диде мэр. Үз җирлегендәге сайлау барышы белән Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугманов та таныштырды. Бирде Татарстан президентын һәм җирле органнарына депутатлар сайлыйлар. Тавыш бирүдә 150 мең кеше катнаша, әлегә аларның 70%-тан артыгы үз фикерен белдергән. Әлмәттә өлкәннәр дә актив. Әйтик, бүген районның иң олы яшьтәге кешесе 106 яшьлек Зарига Шайдуллина тавыш биргән. Сайлау комиссиясе әгъзалары аның өенә килә. Тимур Нугманов үзе дә хатыны белән бүген бердәм сайлау көнендә тавыш биргән. Не спалось, мы с супругой собрались, пошли, проголосовали вместе и да, успел
удалось мне это сделать. На самом деле очень классно все организовано. Я прям с удовольствием посетил избирательный участок. Процесс голосования, самоорганизация. Сайлау тиешле дәрәҗәдә оештырылган яр чаллының бер үзенчәлеге бар. Шәһәр һәрчак актив булды. Бу завод төзелү һәм аның тарихы белән бәйле. Шул чорлардан ук безнең кешеләр максатлар куя белә, үз фикерләре бар. Бүген дә тавыш бирү хукукыннан файдаланалар. Гражданлык бурычын үтәргә бүген мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин хатыны белән килде. Алар Казанның 12-нче мәктәбендә урнашкан 47-нче сайлау участогында тавыш бирәләр. Татарстан мөфтие республикада барлык милләтләр тату яшәсен өчен барлык мөмкинлекләр тудырылуын билгеләп үтте. Гражданин буларак мин үз фикеремне белдерергә тиеш. Беренче чиратта мусульман буларак, чөнки без битараф булмаска тиеш. Ел саен 25-тан 30-га якын мәчет ачыла безнең республикабызда. Мәдрәсәләр эшләп килә, Аллаһга шөкер, китаплар басыла. Әлмәт районы Габдрахман авылында сайлауга 90 яшьлек әбиләр җырлап килгән. Аларның ансамбле Удмуртиянең танылган Бурановский бабушки төркеменә кадәр оешкан була. Габдрахман әбиләре исә җырлап кына калмый, туп тәтибәләре кулда көрәштерәләр. Сәхнәдә авылларындагы спорт үзәген дә дер селкетәләр. Алар белән Филүзә Хәмидуллина танышып кайтты. Алар спорт белән дә җырлый-җырлый шөгыльләнәләр. Моңланмыйча тора алмыйбыз диләр. Кемгәдер 60, кайберләренә хәтта 90 яшь. Без репетицияда менә шулай урында үткәрәбез, рәхәт иттереп, скандинавский тавыш таяклар белән рәхәтләнеп йөрибез. Көненә 30 тапкыр шүгәлиләр, сикерәләр, хәтта футболда уйныйлар. Тәслимә Габдрафиковага 92 яшь, әле дә башкалардан калышмый. Ансамбль әбиләре белән кул көрәштерү дисеңме? Рәхәтләнеп. Аларга бернинди шикләр дә юк, хәтта тренажерларны да җырлап әйләндерәләр. Ширләмәс өчен наша спорт комплекска йөреп, сәламәтлек алып, яшьләргә үрнәк булырга. Габдрахман әбиләре төркеме оешуга 40 ел. Бу ансамбль гына түгел, ә зур бер гаилә хәзер. Төркия, Финляндия, Екатеринбург, бармаган илләр, катнашмаган конкурслар калмый. Елда ансамбльгә яңа әбиләр килә. Мин гомер буена җырладым, бидем, бөтен нәрсәне эшләдем. Хәзер инде менә авылыбызның данын җибәрергә шулай чыктык инде. Катнашабыз. Алар һәр вакытта менә Чиләбе якларына барганда да әйтәм, давление аппаратын үлчәйтергән, давление үлчәтергән аппаратны алдыгызмы дим. Юк, безнең давлениебез күтәрелмәде. Буран әбиләре удмуртча, инглизчә җырласа, бу әбиләр туган телләрендә татар җырларын көйли. Тормышта да җыр белән, хәтта сайлауларга да Габдрахман әбиләренең җырлап тавыш бирергә баруларына да беркем шаккатмый хәзер. Сайлау инде ул безнең өчен бәйрәм, без инде һәр елларында ташлай катнашабыз. Бу бит инде үзара аралашу да безнең өчен. Җырлап биеп йөргәч авырырга вакыт та калмый диялар. Авылларында спорт корылмалары, бассейн бар, киләчәктә тагын да яхшы булачагына да ышана алар. Әлмәт районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Сайлаудан беркем дә читтә калмый, килә алмаучылар янына участок вәкилләре үзләре бара. Хәзер күрсәтәчәк героебыз 82 яшьлек Габдулла Хайбуллин бик үзенчәлекле кеше, авылны су басачак дип бөтен халыкны күчереп бетергәннән соң да ул туган нигезендә бер үзе яшәп кала. Ул бүген дә көр күңелле тормышны яратып яши. 40 елдан артык ялгызы гомер кичерүче патриот янында Актаныш районының бер йортлы Эшәр авылында безнең хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Кайчандыр 700 хуҗалыгы булган Эшәр авылы бүгенге көндә инде картада да юк. Шулай булуына карамастан, элеккеге авыл урынында бер йорт тора. Һәм анда 82 яшьлек Габдулла Хайбуллин яши. 44 ел инде менә шулай яши ул. Электр юк, ине җылыту өчен утын гел кирәк. Менә газ. Шунда шәйшән. Бу балон беләнме газ, Габдулла? Балон белән, зур балон. Актаныштан барып алам. Бүдек менә әйткәндә бик итә, айга почти итә. Мен күлдән алам шиштамна шушылны. 82 яшендәге Габдулла абый күнүзен хәрәкәттә, башкача булмыйда 4 ат, 2 сыер 15ләп сарык асырый. Алар җәй буе үз ирекләрендә йөрсә дә, кышка печән әзерләргә кирәк. Тукталган юк. Да кичәле бүгенгә дә җал итәмен. Әле печәнне гол. Кул белән шаптатыгы касил калган ем, шуның белән әзерләдем быел. Ул торган җирдән иң якындагы авылга 7 чакрым яз, көз, кышларын юлда булмый. Алайда Габдулла абый сайлауларда гел катнашып барам ди. Яхшы, әйбәт. Сез сайлауга гариза биргән булгансыз, шуңа сезне сайлатырга төштек. Менә сезгә хәзер бүлекне бирәбез, үзегез кемне сайласагыз килә. Рәхмәт килүләренә.
Мен бит әле булай булса ничек җәяүләп баралам. Бара алмаймын. Рәхмәт килүләренә. Шулай итеп, бер йортлы авылның бердән-бер кешесенә дә сайлау мөмкинлеге тудырылды. Актаныш районыннан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Бүген бездә төп сайлау, президент сайлауы, ул Тасыр оешының юбилей елына туры килде. Шушы ике вакыйгага багышлап, Яшелүзән кырында Татарстанның дәүләт символы канатлы барс ясап куйганнар. Ул гади барс түгел, аны чәчәкләрдә басу уртасында ясыйлар. Бу район һәм җирле эшмәкәр тәкъдиме була. Барс шул кадәр зур ки, аны бары тик кош оча торган бийеклектән генә күрергә мөмкин. Әйдәгез, бергәләп күз салыйк. Құш ұша тұрған бейікліктен генә әліге барысының бүтін гүзәллеген аңларға һәм тулы көчкә тыйымларға мөмкиндер. Әйінді якынлашкан сайын сен шәшәк дөньясына килеп эләгәсең. Менә шушы ак шәшәкләре, ягъни майлы тырма үсентеләре әлеге барысны сүрәтли дә инде. Хәзер без, мәсәлән, аның алгы тәпи янында басып торабыз. Барс 1 гектардан якын майданны алып тора. Бу чәчәкләрне утыртыр өчен генә дә ярты тоннадан артык орлык киткән. Әлеге урын Казанны чыгуга Яшелүзән Мәскәү юл киселешендә урнашкан. Фацели чәчәкләрен һәм барысны бу җирнең хуҗасы эшмәкәр Азат Мифтахетдинов үзе ясарга була. Бу инде теге бүләк кебек булды инде республика, тем более столетие. Шуңа күрә без менә шулай эшләдек. А фацели безнең теге растениеводство буенча инде без үзебез утырттык, монда пасекалар бар рядом жақын. Шуңа күрә бу теге инде приятный с полезным. Башта бу урында түбәтә ясарга теләгәннәр, аннары эшкә дизайн белгечен җәлеп итәләр. Ландшафт дизайнеры Елена Хәсәнова беренче тапкыр шундый зур эшкә алына. Вот размер этого. Бүтән өстәлне алып торучы сызымнар барыс башта шушында ясала. Махсус нокталар билгелиләр. Аннан проект нигезендә басуда эшли башлыйлар. Чәчәкләр техникасыз, кулдан утыртылган. Когда растовое изображение на межевики уже... Башта ызанлаучылар үз программасына барс рәсемен урнаштырдылар. Аннан күпме нокта ясарга дигән сорау туды. Чөнки вак детальләргә аны күбрәк куярга кирәк. Шуннан 250 ноктага таяклар кададык. Барлыгы 10 кеше башкарып чыккан. Иң авыры кыска вакыт эчендә эшләп чыгу һәм газ үткәргечен уртада калдыру булган. Хәзер фацели чәчәк ату белән монда килүчеләр күбәйгән. Шушы фонда сурәткә төшәләр. Моннан тыш бу бал кыртары эчендә бер дигән чәчәк, янда гына умарталар бар. Шуңа да юл киселешендәге ташландык басуда бу икеләтә файдалы гамәл булган күрәсең. Айза Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Казанда сайлауга килгән һәр кеше мин тавыш бирдем дип язылган беләзек ала. Аның белән бүген Акбарс арена янында оештырылачак бәйрәмгә керергә мөмкин. Ул көндезге 12дә башланды. Стадион биләмәләре берничә майданчыкка бүленә. Киберспорт, виртуаль чынбарлык, аттракционнар эшләячәк. Әдәби майданчык һәм арт объектлар тәкъдим ителә. Шунда ГТО нормаларын тапшырырга мөмкин. Бәйрәм кичке сәгать 4тә зур концерт белән дәвам итәчәк. Тамашачыларны Әнвәр Нургалиев, Гүзәл Уразова, Добро төркеме, Клава Кока, Нюша, Салават, Хор Турецкого һәм Валерия сәламләйчәк. Концерт бәйрәм салюты белән тамамлана. Акбарс арена янында интерактив майдан үз эшен башлады инде. Монда тавыш биргәннән соң беләзек алган сайлаучылар килә. Бәйрәм урынында безнең хәбәрчебез Айгөл Бәдретдинова да эшли. Айгөл, казанлылар өчен нинди программалар әзерләнгән? Хәерле көн, Фәнис, хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бәйрәм чаралары Акбарс аренада инде көндезге 12дән үк башланып китте. Хәзерге минутларда без бәйрәм булачак төп мәйданда басып торабыз. Менә шушы төп сәхнәдә кичке сагать 4тә кульминация дияргә була. Тавыш бирү көненә багышланган концерт башланып китәчәк. Инде моннан тыш Акбарс аренада бик күп күңел ачулар инде көндезге 12дән монда халыкны кертә башладылар. Алар махсус шушындый браслетлар белән керәләр. Әлеге беләзегең булса, мин тавыш бирдем дигән, син барлык чараларда да монда бушлай катнаша аласың. Монда бүген иң зур спорт мәйданчыкларының берсе эшли. Анда ГТО нормаларын тапшырырга була, хоккей уйнарга, футбол уйнарга һәм инде үз балаларыңны спортив секцияләргә яздырырга шушындый мөмкинлек тә тудырылган. Моннан тыш әле әдәби ишек алды эшли. Анда җаның теләгән китапны алып укырга мөмкин. Татарстан китап нәшрияты анда үзенең күргәзмәсен тәкъдим итәчәк. Хәзерге минутларда инде музыкантлар әкренләп кичке концертка әзерләнә. Әлеге зур концертта Гүзәл Уразова, Әнвәр Нургалиев, Валерия, Клава Кока кебек Россия һәм татар эстрадасы йолдызлары чыгыш ясаячак. Һәм инде әлбәттә унда бәйрәм кичке салют белән тәмамланачак. Иң кызыгы ул аны телевизор аша гына түгел, монда килеп күрү. Шуңа күрә килегез, карагыз, хөрмәтле тамашачылар. Фәнис, әлегә шундый мәгълүмат.
Рәхмәт Айгөл, турдан тура эфирда минем хезмәттәшем Айгөл Бәдретдинова иде. Әргә менә шундый яңалыклар республикада сайлау барышы турында хәбәрчеләребез эшләгән материалларны без сезнең игътибарга Татарстан хәбәрләренең киләсе 16 сәгатьтәге чыгарылышында тәкъдим итәрбез. Ул вакытка инде республикада көндезге сәгать 12-гә ничә кеше тавыш бирелгәнлеге мәгълүм булачак. Татарстан үзәк сайлау комиссиясе рәисе соңгы мәгълүматны җиткерергә тиеш.